Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Зур гынахларның 15-нче төре. Ул да булса шәһадәте зур 15-нче төре. Ул да булса ялган шәһадәт бирү. Ягъни русча әйтсәк инде лжесвидетельство дип әйтәләр. Мәсәлән, берәр нинди вакыйганың шаһиты буласың икән, моңа инде төрле мисаллар китереп була. Мәсәлән, берәр җирдә берәр нәрсә урладылар ди. Мәсәлән, кибет бастылар ди инде. Һәм син моң шаһиты булдың ди. Һәм алар сиңа киләләр дә безне күргәнне әйтмә, урлаганны ди. Яки анда урланган әйберне тәкъдим итәләр, яки акча тәкъдим итәләр инде. Буларны тота калсалар инде, шаһитлек биргән вакытта сиңа ялганнарга кушалар. Күрмәдем, алар алмадылар, бүтән кешеләр дип. Яки берәр кешене кыйнап киттеләр ди. Син моны шаһит булып күреп тордың да, һәм инде анда судка барып җиткәчме, эшен карала башлагач инде әйтергә мөмкинләр. Мин күрмәдем дип әйт, алар түгел дип. Ягъни нинди генә вакыйга булмасын, сиңа инде ялган шаһитлек бирергә кушалар икән, һәм син моңа ризалашасың икән инде. Бушлаймы, сиңа акча бирмә, бүтән төрле хәтта куркытыпмы инде. Менә бу зур гынахларны кылган буласың. Шуңа күрә нинди генә хәлдә булмасын, әгәр дә урлаганнар икән, син урламады дип әйтәсең икән, кыйнадылар, син кыйнамады дип әйтәсең икән, менә нинди генә гамәл эшләмәсен, син шунда ялган шаһитлек бирәсең икән инде, менә бу зур гынахлардан булып санала. Шуңа күрә мусульман кешесе инде һәр вакытта да дөресен сөйләргә тиеш. Һәм галимнәр әйтә, хәтта инде үз якыннарына капма-каршы да инде хөкем ителә торган булса да, ул вакытта да инде кешегә дә ярамый ди ялган шаһитлек бирергә. Ягъни һәр вакытта да инде туганы булса да, якыны булса да инде дөрес үз күргәнен, үз ишеткәнен әйтергә тиеш. Һәм дөресен сөйләүче шаһит булырга тиеш инде. Һәм Аллаһ Таала инде Фуркан сүрәсенең дә 72-нче аятында әйтә, Рахманның ди, ягъни Аллаһ Тааланың яраткан куллары ди ялганга шаһитлек бирмиләр ди. Менә бу инде мөмин мусульманнарны инде тәфсир кылып әйтә. Алар ди, шушы мөмин мусульманнар ди, Аллаһның яраткан куллары ди инде бер кайчанда ди ялганлык белән шаһитлек бирмәсләр ди. Һәм кайбер галимнәр дә әйтте, менә бу ялган шаһитлек бирүне ди Аллаһка тиңдәшлек кылу белән бер дәрәҗәдә булырга мөмкин ди. Алар аны нәрсәгә алып әйтәләр? Алар Хаҗ сүрәсенең 30-нчы аятын дәлил итеп китерәләр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Фаҗтанибу ризза минал аусани ваҗтанибу каула зур" ди. Нәҗис булган путлардан ди сакланыгыз ди, һәм ялган шаһитлек бирүдән ерак булыгыз ди. Менә бу дәлил булып тора, монда путлар ди, пут бит инде беләбез, бүтән иләһләр, Аллаһтан башкага бүтән иләһкә табыну, шул ук путлар да керә. Һәм шушы путлардан соң Аллаһ Таала чагыштыра шушы ялган шаһитлек бирү, ягъни бер дәрәҗәгә куя. Шуңа күрә галимнар шушы аят белән инде дәлилләнде. Аллаһка тиңдәшлек кылу дәрәҗәсендә дә булырга мөмкин диләр. Шушы ялган шаһитлек бирсәң инде. Һәм ялган шаһитлек бирүче кеше берничә төрле зур гынах эшли. Бер төрле генә түгел, берничә. Шуның беренчесе инде ул ялган тарата. Ягъни күрмәгәнне күрдем ди, күрмәгәнне күрдем ди, күргәнне инде күрмәдем ди. Ягъни ишеткәнен инде белгәнен инде ишетмәдем ди. Һәм шулай ишетмәгәнне ишеттем дияргә мөмкин. Шулай итеп хаклыкны яшерә, ягъни хилафлык кыла, ягъни ялган тарата. Һәм Аллаһ Таала нәрсә диде Гафир сүрәсендә? Аллаһ исраф итүче һәм ялганчыларны ди туры юлга ирештермәс диде. Менә бу кеше ялганлы икән, ялган шаһитлек бирә икән, Аллаһ Таала ди инде мондый кешене туры юлга ирештермәс диде. Шуңа күрә бер кайчанда ялганнарга бирәк тә шаһитлек биргәндә, кешенең гомере инде белән бәйле булганда, кешенең намусы белән бәйле булганда бер кайчанда ялган шаһитлек бирергә ярамый. Һәм икенче ди гынах ди, беренчесе ялган булса, икенчесе нәрсә? Кемгә каршы ялган ди, ул аңа ди зулымлык кыла ди. Мәсәлән,
берәр кешене инде судта хөкемгә тарталар икән инде, һәм бу кеше ялган шаһидлек бирә икән, шушы нахакка бәла яккан була, ягъни зулымлык кылган була. Бер кешене эшләмәгән эшендә гаеплиләр икән, мәсәлән, берәр нәрсәне урлап киттеләр дә, һәм бу ялган шаһидлек бирә, ул урлады дип. Ул урламаган булса да, берәүнең инде сәбәпләре булу, я куркыту, я акча төртү инде, һәм ялган шаһидлек бирә. Һәм менә бу вакытта шушы бер гаепсез кешегә ул зулымлык кылган була. Нахак бәлагә аны инде рәнҗеткән була. Менә бу икенче сәбәп. Һәм өченче инде нинди зулымлык эшли, кемне яклый ди, үзенең ялган шаһидлеге белән аңа карата да инде зулымлык кылган була ди. Мәсәлән, инде шул урлауны әйтик. Менә бу кешеләр урлады икән ди. Һәм шаһидлек бирә. Менә мин күрдем, анда алар түгел, бүтән кешеләр дип ялганлый икән. Менә булар үзләренә алган мал бит инде. Шулаймы? Ул аларныкы түгел. Һәм шуның белән шушы ялган шаһидлек китереп инде буларга карата зулымлык кыла. Чөнки булар хаксыз мал алуга ирешәләр. Аларга карата да зулымлык кыла. Һәм дүртенчесе инде Аллаһ харам иткән әйберләрне аларга хәләлгә чыгара. Шул ук урлауны инде дәвам итеп мисалга китерсәк, Аллаһ Тәгалә кеше әйберен урлауны харам кылды. Һәм инде бу ялган шаһидлек белән алар түгел дип инде шушы алган әйберне аларга хәләлләштерә. Ягъни аларда кала, алар аны куллана һәм тыйган әйберне инде бу рөхсәт иткән булып чыга. Шуңа күрә ялган шаһидлек бирү үз өстенә 4 зур гөнаһны ала. Һәм Аллаһ Субханаһу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари риваятендә килә торган хадисендә әйтте: "Сезгә ди зур гөнаһлар турында ди хәбәр биримме ди?" Һәм Пәйгамбәрбез шушы сүзен 3 тапкыр кабатлый. Һәм сахабалар әйтәләр: "Әйе Расулуллаһ инде иң беренче ди Аллаһка тиңдәшлек кылу, ягъни Аллаһ белән бер рәттән инде бүтән иләһләргә табыну ди. Икенчесе ди ата-анаңны рәнҗетү ди. Һәм өченчесе ди инде ялган шаһидлек бирү ди." Бу Бухари риваятендә килә торган хадис. Менә бу куркыныч зур гөнаһларга керә. Ялган шаһидлек бирү, ягъни русча лжесвидетельство. Шуңа күрә мусульман кешесе инде берәр кая инде шаһид була икән, свидетель була икән инде, ул нәрсә күрде, нәрсә ишетте, нәрсәне белде, бары тик инде дөресен генә сөйләргә тиеш. Бер кайчанда инде кешегә зулымлык кылып, кешенең намусын пычратырга, кешегә рәнҗеш кылырга тиеш түгел. Чөнки ялган шаһидлек белән бик күп бузыклыклар таралачак, кешенең инде гомере дә өзелергә мөмкин, яки кешенең инде тормышын бозырга мөмкин. Шуңа күрә бу гаделлек белән дөрестлек булганда гына инде кеше иминлектә, тынычлыкта яши алачак. Әгәрдән ялган шаһидлек булса, ялган таралса инде кешенең рәнҗеше төшә, һәм инде кеше һәм Аллаһ Тәгаләнең инде ачуына дучар була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәүфиқ хидаят бирсен безгә, һәр вакытта да инде дөресен биреп инде хаклыкны гына алга үстерергә инде, һәм Аллаһ Тәгалә ялганчылардан булып, ялган шаһидлек бирүдән инде саклый күрсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.